Хәзер гадәттәге Шәй Республика матбугатына күзәтү ясабаларбыз. Сүзне журналист Мин Назим Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты ниләр турында яза? Әйдәгез бергәләп газета журналларын урап чыгыйк. Россиядә гел алдынгы булырга күнеккән Татарстан үзәккә үткән QR-кодлар мәсьәләсендә дә беренчелекне бирмәскә булды. Хәзер Казанда серле шакмакны күрсәтмичә, әбрәкәйгә дә кертмиләр. Гомер-гомергә тормышны шаярып көлеп кабул итәргә өйрәтүче Шаян журналы бу уңайдан безгә яшь аралаш килә торган рәсемнәрен тәкъдим иткән. Татарстан яшьләре газетасы исә Россиядә пандемия башланганнан бирле дару бәяләренең артуына борчыла. Газета раславынча, дарулар азык-төлек булмаган товарлар арасында бәя арту исемлегендә бизәнү әйберләреннән кала икенче урын алып тора икән. Шул ук Татарстан яшьләре газетасының октябрь санында педагогика фәннәре докторы, профессор Җәүдәт Хөсәйновның «Мылтыксыз мәктәп нинди була» дигән язмасы басылган иде. Бу уңайдан 50 елга якын мәктәптә кайнаган укытучы Фәрид Вафин «Без кайда да, профессорлар кайда» дигән җавап мәкаләсе белән җавап бирә. Гомер буе балалар укыткан кешенең фикерләре теләсә кемне ышандырырлык, саллы килеп чыккан. Баласы яки оныгы мәктәптә укыган кешеләр балаларын мәктәпкә хәвефләнеп озатмасыннар. Мәктәптә кан кыйышлар булмасын, һәр бала исән-сау килеш илләренә шатланып кайтсын өчен безнең барыбызга да язмада күзәтелгән проблемаларны һәр вакыт күз уңында тотарга кирәк. Озакламый Казанда дөньялык тәмугын эшләтеп җибәрмәкчеләр икән. Сүз мәетләрне яндыра торган крематорий төзү турында барганлыгын аңлагансыздыр. Кешеләр күпләп кырыла башлагач, кала түрәләре буларга каян табып бетермәк кирәк күмү өчен җирне дип баш ватканнар да моменттан файдаланып бәхәсле крематорий төзү өчен алга чыгарга булганнар. Инде проектны эшләп бетергәннәр икән. Казнадан 120 миллион сум акчасы табылган. Шәһри Казан газетасы бу куркыныч теманы үзенең беренче битенә чыгарып биргән. Газета хәбәрчесе әлеге уңайдан Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Илфар хәзрәт Хәсәновның фикерен дә белешкән. Монда аның ачык җавабын китерү урынлы булыр. Менә нәрсә дигән хәзрәт. Тиздән зиратларда урын калмый дип борчылырга кирәкми. Бер мәетнең дә җирләнми калганы юк. Мөселманнар өчен мәетне яндыру зур гынах. Мөселман илләрендә крематориялар бөтенләй юк. Иң сәере шунда, баксаң, үлгән туганнарын яндырып күмүчеләр Татарстанда инде бар икән. Мондый эшне оештыру белән шөгыльләнүче берәү Татарстанга һәр көнне бер мәетне читтә крематорийга алып барып яндыруларын әйтә. Дөньялык һәм ахирет тәмугыннан сакла дип ялварасы гына кала Аллаһка. Табигать саташты дип яза ватан Татарстан газетасы. Көз-көзгә, кыш-кышка охшамаган хәзер, я сентябрьдә ишеп кар ява, я кар ятты дип сөйләп йөргәндә көне буе туктамыйча яңгыр коя. Галимнәр табигатьнең мондый саташулары киләчәктә бик кыйммәткә төшәргә мөмкин дип исәпли. Соңгы 25 ел эчендә һава температурасы 1,5 градуска җылынган. Шуның нәтиҗәсендә океаннардагы су биеклеге 20 сантиметрга күтәрелгән. Алга таба да шулай дәвам иткәндә җир йөзендә күп кенә төбәкләр су астында калырга мөмкин. Алай гына да түгел. Глобаль җылыну аркасында акрынлап кешеләрнең тән өлешләре белән баш мие кечерәячәк. Соңгысы аеруча куркыныч, баш мие кечерәю аркасында кешенең хәтере начарланырга, сөйләмдә тоткарлыклар барлыкка килеп, уку, акыл хезмәте авырдан бирелә башларга мөмкин дип фаразлый белгечләр. Андый көннәргә калырга язмасын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.